Озак еллар бергә гомер иткән парлар милләтебез горурлыгы. Шушы көннәрдә андый гаиләләр сафын Азизовлар гаиләсе дә тулыландырды. Рафат Мунирович һәм Руфия Мустакимовнаның бергә гомер кичерүләренә бүген 8 ноябрь көнне 40 ел тулды. Рубин туйлары белән чын күңелдән аларны кызлары Лилия һәм Юлия, оныклары Эльвина, Эльнар, Алина һәм Эмиль котлыйлар. Бүгенге көндә без бик бәхетле. Әти-әни безнең тигез картлыгын күрергә насыйп булды. Без аларга карап горурланабыз һәм сыкланабыз. Нинди генә сынаулар үтәргә туры килсә дә, сабырлык, бердәмлек, бер-берсен аңлап яшәү аларның тормыш девизы иде. 40 ел тигез гомер итүнең сере тату яшәүдә диялар бер авыздан. Ә менә шул татулыкның артына бер-береңә хөрмәт, ихтирам, ярату хисләре яшеренгән. Төрле чак булды, тик сүзгә килгән чакларда балаларга күрсәтеп ачуланышмадылар алар. Шул хөрмәт хиссе гаиләнең гомерлек дустына әйләнеп, өлкәнәйгәч аеруча ныгыды. Гомердә алар бер-берсен бүлдерми, берсе әйтеп бетергәнне икенчесе сабыр гына тыңлап тора. Без балаларын да үзләре үрнәгендә булдыклы, михербанлы итеп тәрбияләделәр. Гаиләдә әти сүзе закон булды һәрчак. Гомер узганы сизелмәгәндә, өйләнү кызыклы, гыйбрәтле хатирәләр булып кына истә калган аларның. Тормышларыгыз мул, балаларыгыз тигез, оныкларыгыз тәртипле, инсафлы, үзегез бәхетле тормышта парлашып, әле озак еллар саулык белән гомер кичерегез. Билгеле, мәхәббәт тә мизгел генә булып калырга тиеш түгел. Алла бирсә, без сезнең мәхәббәт җимешләре буларак, йөзегезгә кызыллык китермичә яшәргә ышандырабыз. Рәхмәт сезгә барысы өчен дә. Гел янәшәбездә булып, һәр вакыт ярдәм итүегезгә. Без сезне бик нык яратабыз. Ә инде оныкларыгыз сезнең өчен үлеп яшиләр һәм иң яраткан әбекәй бабакаларыннан алар бары үрнәк кенә алачаклар. 40 ел кулга-кул тотынып, пар былбылдай тормыш итәсез. Авыр чакта аумас терәк булып, гомер йомгакларын сүтәсез. Ә без сезгә карап сокланабыз, ихтирамлы сезгә карата. Лайык парларның сез иң гүзәле, сезне күңел шуңа ярата. Гомер буе язсын иде безгә әти, әни диеп дәшәргә. Кайгы күрми, бәхет, шатлык белән бергә-бергә озак яшәргә. Сыкланырлык гомер юлы үттегез. Терәк булып безгә тормышта. Безнең өчен янып яшисез сез, куанасыз һәрбер уңышка. Тагын бик күп еллар тигезлектә матур парлар булып яшәгез. Сәламәтлек ныклы юлдаш булсын, балкып торсын тормыш чәчкәгез. Хөрмәтле Рафат Мунирович һәм Руфия Мустакимовна, Рубин туегыз котлы булсын. Бер-берегезне яратып, алтын һәм бриллиант туегызга кадәр барып җитегез. Син мәхәббәтемә терелгәнсең син, Худайдан миңа бирелгәнсең син, гомерлеккә сайлап алынган язмышым.